Бүгенге тапшыруыбызның беренче сәламе Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына аша. Үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шаряева Мөнирә Мөнир кызы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рәшит Сәлимҗанович, кызы Эльвира тормыш иптәше Дима, балалары Марсель, Эвелина һәм Алина, улы Рөстәм, килене Гөлназ, балалары Рамил һәм Арина, әтисе Мөнир Закирович, энесе Марс Мөнирович, сеңлесе Фирүзә Мөнировна гаиләләре белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең өчен бик кадерле булган якын кешебез. Гомереңнең асыл мәлен син бүген яраткан бала, сөекле тормыш иптәше, Газизәни, бик кадерле әбекәй һәм җанын да бүлеп бирергә хәзер булган җан кардәше буларак каршылыйсың. Барыбыз өчен дә үзенчә бик якын һәм хөрмәтле кешебез, күпләргә таң калырлык сабыр, тыйнак, акыллы, тырыш һәм булдыклы да. Менә инде озак еллар бер урында Урта Терешка авыл урта мәктәбендә намуслы килеш хезмәт итә. Тырыш килеш эшен җиренә җиткереп башкарганга аны хезмәттәшләре дә олылап хөрмәтлиләр. Мөнирәбез гомере буе бар адымын, әйткән сүзендә алыннан үлчәп кенә эшли дә сөйли дә. Алтын куллары белән бик тәмле ризыклар пешереп, ул үз өендә яратып, бар туган дусларын кунак итә. Өендә аеруча пөхтәлек сөя. Кабызган гаилә учагыбызны гомере буе саклап, мин өчен ир итеп яшәргә бәхет бирә. Балаларыбызны да ул акыллы кешеләр итеп тәрбияләргә күп көч куйды. Бүгенгесе көндә инде оныкларыбызга бар яктан өлге булып яши. Бер туган кардәшләренә дә ул төпле киңәшче. Кайгыда да, шатлыкта да беренче булып килеп җитеп, наз тулы йөрәге белән җылыта да, юата да ала. Яраткан кешем минем, рәхмәт сиңа янәшәмдә булып, үзеңнең мәхәббәтеңне бүләк иткәнең өчен. Әле озын-озак шулай бергә яшәсә идек. Эзләсәм дә таба алмамын, синдәй кеше мин бүтән. Аның хакта мин аңладым, кадерлем инде күптән. Хөрмәтем сиңа карата шиксез, якыным минем. Күзләреңдә һаман очкын күрәм, мәхәббәт синең. Барысы да әкрен генә алыга таба барабыз. Нигә генә ашыктырып гомер куып чабабыз. Бер тик туктап алыйк әле, утырып, вакыт табып. Булган хәлләрен сөйләшик уртакка ярып салып. Ир белән хатын гына без түгел инде бик күптән. Якын кешеләр булдык без, дус, туган сыман күктән. Телең бәхет, анысы булса алда матур яшәрбез. Мәхәббәткә күмелешеп яшеннәрдә яшнәрбез. Әни дип, фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларныкы сыман әниебезнең күңеле саф, куллары барыбызны кочарга җитәрлек киң һәм йомшак. Аның карашлары ләйсән яңгырдай җылы, тавышы чишмә чылтыравыдай ягымлы. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит туган көн бәйрәмеңдә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныкларың өчен, үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәтең, безгә гомер бирдең, төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына ширләп киткән чакта балам диеп җылап өзелдең. Гафу ит син, әгәр икән ялгыш без елаткан булсак тормышта. Төрле хәлләр булды, газизыбыз, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген бала оныкларың рәхмәт әйтә. Яшә әле безнең шатлыкка. Балакаем, син минем бигрәк тә җанымны үзгән балам. Һаман да әле син сабый сыман, үзеңнең балаларың үсеп җитсәләр дә. Хатын-кыз синең яшендә тормышның мәгънәсен аңлый башлый. Балакаем, сиңа да мин бәхетле булуыңны телим. Мин дә синең бәхетеңә куанып яшим. Бездә бәйрәм итеп алыйк синең туган көннәрне. Безгә шатлык китергән чак син туылган мәлләрне. И кызым, гомер кыска, ешрак күрешү язсын. Бәлә-каза, хәвеф-хәтәр барчасы артта калсын. Кадерле кешебез безнең, апабыз. Бүгенге матур туган көнеңдә сиңа чын күңелдән олы бәхет табы, тирән исәнлек диңгезе һәм шиксез хыял уфыгы телим. Дусларың, якыннарың гел янәшә булсын.
Unutma, şatlıklarыңны уртаклашырга, кайгыларыңны бүлешергә без бар. Йөзең шибәр, хылкың күркәм, барысы да соклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Мөнирә Мөнировна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Güller gülle, jillerde dertini bugün Bar dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün, sipsin bəxit gültesin Tuğan günün, köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün sipsin bəxit gültesin Uyun külkü üzülmesin Sıylı tabınlarında Şey urtalarına bit Ömrün kalendarında Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Yar nazı üstelsin yürekler dibişine Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Senin kalbir tuvar günün Sipsin bəxit gültesin Sipsin bəxit